Әгәр исән булсалар, быелгы язда Азат ага Курчаковка 90, Айрат ага Ибраһимовка 85 яшь тулган булыр иде. Алар икесе бер чорда яшәп, бер үк милләт язмышы өчен борчылып, уртак максатлар белән яшәсәләр дә, ни кызганыч, аларны якын дуслар иде дип әйтеп булмый иде. Азат абый белән Айрат абый беркайчан да фикердәшләр булмадылар, алар милли мәсьәләгә карата аларда төрле фикерләр иде. Әлбәттә, Азат абый ул дәүләт яссылыгыннан чыгып хәл итәргә тырыша иде ул мәсьәләләрне. Айрат абый инде ул кызу канлы кеше буларак, анарга тизрәк кирәк, бүген кирәк, мәктәп бүген үк булырга тиеш дип, шундый таләпләрен җиткерә иде. Һөнәре буенча хәрби кеше булган Айрат абый Ибраһимов Исхак Хәлимов мөхәррирлек иткән Өмет газетасында лаеклы ялга киткәнче 6 ел эшли. Һәм шул ук чорда ул татар милли хәрәкәте башында да була. Аны туган тел оешмасына рәис итеп сайлыйлар. Ул гомеренең соңгы көненә чаклы шул елларны сагынып яшәде. Безнең туган тел бөтен СССР буенча беренче татар милли оешмасы. Ул вакытта без дигәнчекләр күтәрен кирәк вакыт иде. Хәзер инде байтак еллар узгач, бәлки аның кешегә ярарга тырышмавы һәм туры сүзле булуы тирә-юньдәгеләргә уңайсызлыклар тудырса да, милләт һәм җәмгыять өчен файдасы да булгандыр дип уйлыйсың. Айрат абыйның тагы бер эше бик тырышып йөрде. Теге федерация урамындагы 35нче йорттагы мәчетне өзебезгә кайтарырга. Әмма аның шул бер эшләмәгән эше калды. Тәвәккәл кеше иде, безне бик күп нәрсәгә өйрәтте ул. Милли хәрәкәткә юл салучыларның берсе дип атыйм аны, иң беренчеләрдән дә. Шуның өчен миңа алга бик зур рәхмәтләмен. Бер караганда әчетелле күп нәрсәдән канәгать булмаучы Айрат ага нечкә күңелле, һәр кешегә ярдәм итәргә омтылучы ил агасы иде. Он очень любил людей, он был открытым, искренним и мог войти в любой дом, подарить там радость, улыбку. И еще мой папа подарил все свои таланты, дары, свою силу, мощь служению своему родному народу. 90нчы еллар азагында Россиядәге милли сәясәттә яңа үзгәрешләр, яңа институтлар барлыкка килгәч, Ульяновск өлкәсендә татар милли мәдәни автономиясе оеша. Семберлеләр аңа рәис итеп өлкәдә танылган шәхес. Шул чорның авыл хуҗалыгы министры, профессор Азат Курчаковны сайлап куялар. Һәр эшне җиренә җиткереп башкаручы Азат абый беренче көннән үк бу эшкә җиң сызганып алына. 24 районнан безнең 4 районда гына юк татар авыллары юк. Башкаларында татар авыллары була килеп яшәүчеләр. Шунларга күрә үзебезнең нинди дә булса теләгебезне тормышка ашырырга теләсәк, менә өлкә исполкомның президиумы кирәк иде үзебезнең кешеләр булдырырга һәрбер районда. Үзенең төп эшен башкару, фәнни хезмәтләр язу белән бергә Азат ага әтисе Гайнулла ага васияте буенча туган авылы Кәшә тарихы турында китап язу эшенә дә керешә. Мин узак еллар аны исемдә тотып, материаллар җыеп, и соңгы елларда аның васиятен үтәп, менә шундый үзебезнең авыл турында китап чыгарып. Тормышны сөюче, кешеләрне яратучы Азат абый сирәк кенә була торган буш вакытларында шахмат уйнау, балык тоту һәм аучылык белән дә шөгыльләнә. Охотага барса, иң яхшы охотник иде. Балыкка барса, иң яхшы балыкчы булып тора иде. Шахмат изанда иптәшләре җыеп, монда утыручылар һәрвакыт шахмат уйный. Аның хобби инде шахмат уйнау. Инде үзем дә яратканга күрә, без аны белән кичләрен 12-гә кадәр уйнап, шуларны керә идек. Ул да үзгә кайтканда телефоннан хатыны шалтыратса, Наилә, хәзер кайттам. 9-дан башлап сөйләп тора иде. Без катайды 12-дән соң инде. Инде хәл белән килсәң дә, аның кабинетының ишеге ачык, бернинди дә предварительно язылу да кирәк түгел иде. Киләсен ул сине каршы ала, чәй үчерә, кофе куя. Ульяновск өлкәсендә 90нчы елларда татар милли тормышында ниндидер ирешкән уңышлар, табышлар һәм яңа башлангычлар булган икән, алар өчен биредәге татарлар беренче чиратта әлеге шәхесләргә рәхмәтле булырга тиештер. Милләтпәрварларны искә алу кичәсендә чыгыш ясаучыларның да байтагы әнә шул фикерне әйтте. Аларның исемнәре үзләре исән чакта ук Ульяновск татарлары тарихына алтын хәрефләр белән язылды да инде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.